Sen benim canımın yartısı, yaşaysın yüreğim türünde. Nur sebep barası yoluma, balkıysın köngülüm kөгünde. Men seni ömrüm boyuna ışıklap barırmın jellerden. Üzülse barası yollara Uğrarmın men köpürgüllerden. Men seni ömrüm boyuna ışıklap barırmın jellerden. Üzülse barası yollara Uğrarmın men köpürgüllerden. Biz ikəu ayrılmaz barqana, bir kim de kir almaz arağa. Hasretni bölemiz ikəge, şiddetler tuz alsa yarağa. Men seni ömrüm boyuna ışıklap barırmın jellerden. Üzülse barası yollara Uğrarmın men köpürgüllerden. Men seni ömrüm boyuna ışıklap barırmın jellerden. Üzülse barası yollara Uğrarmın men köpürgüllerden. Üzülse barası yollara Uğrarmın men köpürgüllerden. Biz yeniden Tübede. Selam sana yaratkan teatr suyucu dostumuz. Biri de Tübede tapşırığı Şirat'tағы шығарылыш. Hem bugün bizde konakta siz yaratkan Tatarstan'ın халық artisti İldus Ғабдырахманов. Selam İldus abi. Selam. Nişe haller? Elhamdülillah şükür. Tübede birinci tapkır mı? İyi. Gitinde. 30 yıl boyunca 50. tapkır mingen var. Bu tapşırıda birinci tapkır. Yaxşı, bizning tapşırığını qarab bardың indi sen. Elbette. Көз шағылдырдым. Şuna kelirge buldun. Şaba. Niye aytam meni ko'rsatmaylar ekan bunda? Yaxşı. İldus abi, nişek mine şulay bulup bula. Sen kreativ, şat көңіллі Allah'a şükür. Bütün yağın da tügerek. Mine koyan kile sana şuşu vkus deyip aytam. Stil. Senin ayrım stilistin var mı? Бар ayı ansı benim ayrım stilistim. O benim halil jifitim Salime. Alkışlayıq alana. Ayrım. Alkışlayıq. Bulay özümde yaratam men zaman kiyinirge, zaman şecerge, zaman suluşunda bulurga. Ол сиңа нәрсе бире? Ул миңа яшәргә берәр нинди адым яшәргә көч бирә. Тик утырып, менә картаям, менә минем хәлем юк, менә мин бетәм хәер дип, алай дип утырга ярамый. Яшәргә кирәк. Ярамыйга карамый, шулай да менә буйыгасыңмы кай вакыт? Ну буйыгасыңдыр инде син дә кеше бит. Әлбәттә, төрлечә була инде, төрле вакытлар була, төрлечә. Шулай да Хыдайга табынып аласың да, шундан соң барысы да үтә дигәндә. Яхшы. Илдус абый, бераз иҗат турында сөйләшик. Менә кичкенә Илдус нигә иҗатны сайларга булды? Кичкенә Илдус бала чактан сәхнә тирәсендә шауып җырды дип тә әйтергә була. Чөнки минем әни укытучы ул Дом пионеровта да эшлидер. Без инде бала чакта шунда Дом пионеров музыка мәктәбе Ayda okumadım, abim mərhum okudu. Dom pionerovdan biz çıkmıyorduk, türlü hareket, türlü tügereklerde katnaşaydık. Ondan kultura yurtunda şulay tügereklerge yerdik. Ondan men 4-nji klasstan drama krужогына жерден drama tügeregine. Нәрсәләр эшләтәйдиләр, җырлатайдиләрме, сөйләтәйдиләрме? Спектакльләрдә уйныйдыр, җырлыйдыр, та хорга да җырлыйдыр, мен биюгә дә җырлыйдыр. Бала чактан сикрәдер инде. Ondan Şol drama krужогында хәтта баш рольләрдә катнаштым. Исеңдәме алар менә? Әйе, берсе теге Кот Сапагах булган иде. Анда мин тышканны уйнаган идем. Шулай да теге баш герой авырып китте дә, нишләптер мине куйдылар. Шундан соң аның белән без әле бу культура институтына килеп,
үзекте куйганы еганда студентлар шак катты минем стелден стелге сикереп жүргән. Ничек сикергәнеңә? Әй. Шуннан соң бер бары Самбрero дигән бер әсәр хәтерләмим инде. Шунда бер герой малайны уйнаган. Шулай геройны уйнаган малай авырып китте, тагын мине куйдылар. Тормыш сине үзе шушы сәгатькә суырып алып керде. Әй инде шуннан соң мин инде аны әйткән бар инде күп җирдә. 9нчы класстан соң мин барырга теләгән идем Казан театр училищесына. Әмма дә ләкин анда общежитие булмады. Ул вакытта бик шундый замана иде, аның бик куркыныч заман иде, общежитие юк иде. Туганнарда тору күнекмәгән алай. Шуннан соң унны бетергә булдым. Унны бетергәндә гариза түгел, белдерү чыкты мәктәптә элеп куйдылар. Мәскәү театр училище Щепкин училищесына Набор бара. Курс бара. Җыела, набор, курс алалар, татар курсын җыялар. Шуннан соң шул безнең драма түгәрәгенең җитәкчесенә Миләш апага әйттем, мәктәп барып карыйкмы, әйдә барып карыйк диде. Шуннан китте. Мин класстан иң беренче булып югары белем йортына кердем. Һәм минем җиңел аяктан бөтен классташларым кая теләде шунда керделәр. Бөтенесе институтларга керде. Димәк, синең тагын бер сәләтең, зур сәләтең, син барган, башлаган әйбер ул гел уңышка ирешә, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләх, менә шул Мәскәүдә укытып чыктың һәм сине инде монда театрга эшкә чакырдылар, шулаймы? Әйе, башта армияга киттем мин. Ел ярым хезмәт иттем, шуннан соң театрга вакытта инде направление буенча без шул Камал театрынан безне җыйдылар, Камал театрына кайттык. 90-нчы елдан бирле монда яшибез. Әйе, яшибез, дөрес сүз, яшибез. Илдус абый, үзеңне кайсы роль өчен мактыйсың син? Без алабыз театрны да, киноны да. Менә Илдус, менә син бу рольне уйнадың, син молодец дип менә кайчан мактаганың булды? Кайсы роль өчен? Юк, мин алай мактанмыйсыңмы? Мин үзем сүгәргә генә яратам. Алайса кайсы роль өчен үз-үзеңне сүктең? Һәрберсе өчен сүгәм инде мин ансы. Бик критичныймы син? Юк, мин бик самокритичный. Миннән дә самокритичный кеше юктыр. Үзем чыгарсың кай вакыт, фу, нәрсә булды инде бу дип. Төрлечә була. Төрлечә кай вакыт не? Әйбәт уйнадым дип. Менә бию пәриннәсен кайтасың, ваннага ятасың, шунда уйлыйсың инде нәрсә булды инде бу. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Нигә миңа калса бию пәриендә сине артист буларак тамашачы күп яктан яңадан ачкандыр миңа калса. Бәлки бардыр. Чөнки әлеге спектакль синең күп як сәләтеңне күрсәтә, менә бу балачакта салып калдырылган әйберләрне күрсәтә. Шулай түгелме? Бию дидең, җыр дидең, хәрәкәт, уйнау. Шулай да бер менә мулла турында сөйләсе килә. Мулла спектакльдә Фамилуллинның Фәрит куйган спектакль. Анда мин Бәдретдин бер авылның эшкичен уйнадым инде. Шунда бер заман интернетта язалар. Бу Илдус Габдрахмановны нишләткәннәр, нишләп аны шул килеш сәхнәгә чыгаралар дип. Нишләп ул менә шундый дәрәҗәгә җиткән, бу бит инде беткән бит инде бу. Исерек. Ничек шуны ялмыйча сәхнәгә чыгаралар дип. Менә бу минем өчен иң зур бәя. Чөнки ышанган. Синең шунлап та исерек икәнлегеңне уйлап. Әйе. Исерекне бит сәхнәдә исерек килеш уйнау бик авыр. Исерекне һәм баланы уйнау иң авыры сәхнәдә. Менә синең шушы театр белән бәйле булган Илдус өчен төп кагыйдәләр бармы? Менә табу шикелле әйберләр. Менә мин моны бер вакытта да театрда эшләмим, уйнамыйм, башкармыйм дигән әйберләр. Алайса нәрсәгә укыдың соң син? Нәрсә укыдың? Мәсәлән, менә Илгиз бию пәрин бит инде минем юбилейга куйдылар. Бер актлык без аны эшләдек, әмма. Аннан теге спектакль итеп чыгарга дигәч, Илгиз куер алдына сорады, Илдус абый, кылагыңны тишәлде. Мен шулай телим, син Мәскәүдән кайткан иткән. Кая барасың? Тиштем. Кирәк булгач тишәсең. Кирәк булгач тишәсең. Әгәр дә, әлбәттә инде теге кануннардан артык теге шамадан тыш әйберне мин эшли алмаммын, билгеле. Анда эшләргә теләсәм дә күңелем белән дигән. Теләсәм дә, әгәр дә теләмәгән рольне мәсәлән сиңа роль бирәләр икән, сиңа ышаналар икән, син шуның өчен 4 ел укыдың, ничек син аны теге мин моны уйнамыйм дип отказ бирү. Андый нәрсә булырга тиеш түгел ул. Мен шундый нәрсәләрне аңламыйм.
Яхшы, рәхмәт фикерең өчен. Илдус абый, син җырлыйсың да, беләбез, Аллага шөкер. Син театрыбызның җырчы артистларына керүче артист. Алай юк, әйтмәс идем бит. Шулай музыкага сүз әйтеп торучы. Менә музыкада 7 нота бар. 7 нотаның син кайсысы? Ничек син яңгырыйсың? Ничек Илдус яңгырый? Ми минор. Ми минор. Ре ми. Менә шул тирәйин шу. Асхатау әйтмеши. Менә шул тирәдә гармонга, менә шуннанрак уйна дип. Менә шул тирәдә. Менә шул тирәдә инде. Димәк, син ми минорда яңгыраучы нинди җыр? Татар халык җырымы? Рокмы син, шаян җырымы син? Сагышлы җырымы син? Менә син барысын да әйттең. Сагышлы шаян җырымы син? Yok, sen basın da ettin indi bana. Rock, klasika, jazz, elbette simfonik. Димәк, барлык жанрлар сиңа барысы да якын. Миңа барысы да якын, Аллага шөкер. Ул яктан мин теге юк шитсенмим. Музыкалар дигәннән. Әлбәттә, яшь чакта бөтен теге хәзерге музыкантлар үземнең яшь чакта барысында без ул теге җырчыларны яттан белеп үзебез җырлыйдык урамда гитара белән. Әле хәтерлим, нидә кичен гитара белән уйнап утырганда безне милициядә куып җиргән иде. Мотоцикл белән. Булган шундый заманда. Атрак җырлагансыз. Атрак җырлаганбыздыр инде, әйе. Теге истә бу җыкларга бирмиләр күрсәтергә инде. Ни өчен гитара, Илдус абый? Нигә башка инструмент түгел? Бу замананың кагылышымы? Элек бит инде күбрәк барысы да яшьләр мода булган ул гитарада уйнау. Яки синең күңелеңә якынмы ул әлеге инструмент? Үземә дә якын. Аннан беләсеңме, менә бала чакта әйтәм бит, 3 тапкыр мине музыка мәктәбенә, менә күршедә генә музыка мәктәбе, шунда керттеләр. Баянга да, пианинога да. Ну, нишләптер менә урамда уйныйсы килә бит. Хәзер менә терсәк үтешләп булмый. Әйе. Хәзер менә үзем түләп укыйм. Әни, шул вакытта укымадым мин. Җырмадым. Урамга уйныйсы килде. Урамда сикереп, кашышлы, 12 таяк, төрле уеннар. Шуннан соң бер заман мин 9-нчы сыйныфта санаторийда яшәдем, Суярскийда. Шунда бер малай гитарада уйныйдыр. Алай бер җыр ишеттендә күрдем моны уйнаганын. Әйтә, минем дә уйныйсы килә. Шуннан соң тотындым. Теге инде аңлыйм мин аны, теге сың башладым бар. Ул теге самоучка булып калдык инде. Ну, бирә ничектер менә бер җырны ишеттем дә, мин пешка дигән бер җыр булган янда. Эй, малай, шундый теге лирический. Лирический җыр булган юк. Күңелеңә тиде инде. Күңелгә тиде. Берничә малай, без палатада ул бер гитара, без 9лап малай яшидек. Мәктәп тау башында, таудан шауып, беренче кем гитараны ала, шул уйнап утыра. Һәр көн шулай үзебез күнегүләр ясыйдыр. Расписание төзеп уйныйдыгыз. Әйе, кем беренче, кто успел, тот и съел дигәндәй, кем беренче шул өлгерде. Музыка, гитара турында сөйләшә башлаганбыз икән. Инде безнең тапшыруда җырсыз булмый. Синнән бер җыр гитара белән. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Bu dünyaga ник тудым дип үкенмәйкән. Дөньяемга бик җиңел сүтеләйкән. Мама, аласыннан йоклама. Ходай сиңа бирәм дисә, бирә икән ул. Сиңа ниләрнең кирәген белә икән ул. Мама, биргәндә ал, йоклама. Мама, биргәндә ал, йоклама. Бәхет юк дигән булалар, булмый димен. Аккан суга чиләк тотсаң, тулмый димен. Мама, бәхет бар ул, йоклама. Мама, бәхет бар ул, йоклама.
Илдус абый, әлеге җыр өчен сиңа бик зур рәхмәт. Молодец. Мактыйм әле үзеңне. Син чыннан да мактауга лаеклы артист, Аллага шөкер. Рәхмәт. Ник көләсең син? Йо, шулай үз-үзенә киләм, начар җырлаган. Бу әйбәт сыйфат, үз-үзеңнән көлә белү. Мөхаҗирләр булганчык еллар спектакле. Әлеге спектакльдә синең образың мондый сүзләр әйтә. Мин бәхетнең нәрсә икәнен аңламадым ди. Ә менә Илдус Габдрахманов бәхетнең нәрсә икәнен аңладымы? Әлегә юк. Бәхетнең нәрсә икән аңлау, иртә белән торасың әмма. Янында хәләл җифетен. Урамда тыныч кышлар сайрый. Мәчеттә хәзрәт азан кычкыра. Шундай матур табигать. Кабан күле. Туганнарың исән сау. Якыннарым, дусларым бар. Шуннан да нинди бәхеттән, да нәрсә теләргә. Сәламәтлектән Ходай айырмаса, иң бәхет шул. Яшь чакта аны турыда уйламыйсың әлбәттә. Ә хәзер теге бераз улагайгач, иң кирәкле нәрсә шул икән. Берничә дип булмый ул яшьлек. Шулай да күңел беркайчан да картаймый. Бәхетне аңлау авыр нәрсә ул. Бәхетле, исән сау, Аллага шөкер диясың. Мин хәзер шуңа шул нәрсә белән бәхетле. Сәламәтлек бар, салкын тидермәгән. Монда әйбәт. Аллага шөкер. Барысы. Менә әле син тапшыру башында әйтеп уздың, хәзер терсәкне тешләп булмый, түләп укыйм дидең. Әйе. Нәрсәгә түләп укый Илдус Габдрахманов? Мин гитарага язылдым. Профессиональ яктан өйрәнергәме? Профессиональ яктан гына түгел, үзем өчен. Үземә менә өйдә миңа Сәлимә гитара бүләк итте бер елны. Һәм ул начар гитара дип әйтмәс идем мин аны. Аңа мин тагын берничә запчасть куйдым. Ул хәзер шундый матур яңгырый. Шуңа бераз теге классик әсәрләрне уйныйсы килә, менә шуларны өйрәнәсе килә. Испан әсәрләрен, испан гитарасын тыңласаң, ул бөтенләй үзе берни. Шундый гомумән ул үзем өчен дә, сәламәтлек өчен дә бармаклар бераз монда селкенсен өчен дә ул кирәк нәрсә ул. Чөнки тик утырсаң, әгәр дә син теге гомер буе укырга тиеш диләр. Шуның кебек мин шул нидә теге Ленин әйткән бит инде, учиться. Ә менә бу мәктәптә бу школа рока. Анда шундай классик гитарасын өйрәнәм. Анда бер артист язган заниматься. Күнегергә. Менә шул. Чөнки тик утырсаң, кеше бетә. Һәр вакыт хәрәкәттә булырга кирәк. Менә шул. Шул гына. Әле тапшыру башланганчы без синең белән сөйләшеп утырган идек. Һәм син миңа калса бик кызык фикер әйттең. Мин аны үземдә сине яңадан ачтым шикелле. Шуннан туды шундыйрак сорау. Элек яшәгән җирегездә сезнең шау-шурак булган. Теге гел юл өстендә булганга күрә, машиналар йөреп, тавышлы булган. Хәзер яңа җирдә үзәктә торганга тыныч дидең син. Менә син әлеге тынычлыкка кайчан килдең? Кайчан син тынычлыкны туя башладың, тынычлыкның тәмен дип әйтәсең килә? Чөнки яшь вакытта без һәр вакыт ашыгабыз, безгә шау-шу кирәк. Менә соңгы елларда ул бер менә бу пандемия башлангачтыр. Чөнки ул вакытта бөтен илебезне фатирга тыгып куйдылар дигәндә, Менә шунда беләсең сәламәтнең нәрсә икән. Аннары мин ятып та чыктым больницада да. Шул шир белән. Шунда гына аңлый башлыйсың теге. Нинди рәхәт икән ул менә теге исне югалттым әбе больниста. Анда палатада бар берәү тәмәке тарта торган. Ә мин инде күптән тәмәке тартмыйм, тәмәке исен кабул итмисең. Кабул итмим. Монда бер zaman бер атнадан соң ис тыя башладым. Тегенең качып тәмәке тартып керә, шул исне тыя башладым. Шундый рәхәт булып китте малай. Менә шул инде әлбәттә шул сәламәтлеккә әлбәттә килеп чыгабыз. Шул әйтәм бит бер соңгы 3-4 ел эчендә шул менә күңел тынычлыгына игътибар бирә башлыйсың. Илдус Габдрахмановның идеаль көне ничегрәк уза?
идеаль көне? Менә Аллага шөкер, күрәсеңме, кояш та бар, Димәк- болыт та бар, яңгыр да ява, җил дә исә, кызынып та аласың. Юк, бәлки ниндидер менә син, менә мин бүген монда расписание буенча бардым, моны эшләдем, моңа өлгердем, моны алдым. Бәлки шулайдыр синең идеаль көнең, шуңа сорыйм. Ансы да бар. Син менә күп нәрсәләргә җавап та бирдең. Үз-үземә. Үз-үзем белән сөйләшеп утырам. Төрлечә идеаль, ну, канагать булып булмый бит инде бөтен нәрсәдә. Ул әгәр дә син бөтен нәрсәдән канагатсың икән, син ул туктаган дигән сүз. Һәрвакыт гел нәрсәдер үзеңә планлаштырып торырга кирәк. Һәрвакыт. Бүген менә моны эшләдең, әйбәт. Аннары бу булыр. Ходай Тәгалә исәнлек, саулык бирсен. Башкасы да булыр дип. Эшләргә кирәк, яшәргә кирәк, хыялланырга кирәк. Яхшы, яхшы. Сәламәт булырга кирәк. Менә Сәлим апа сиңа гитара бүләк итте дидең. Әлеге гитара белән син еш үз-үзеңә җырлыйсыңмы, уйныйсыңмы? Менә көндә аласыңмы син кулга гитараны? Беләсең, менә көндә кирәк. Көндә алып уйнап алырга кирәк. Менә укытучы да әйтә, көнгә бер ярты сәгатьтә бераз шөгыльләнсәң, ул сиңа файдага гына. Ләкин менә ялкаулык дигән нәрсә бар бит инде. Аха, хәзер нитәм мин, әйтәм дирсең дә, шуңа ынтыла ул. Нидә бит инде? Телефон да бар бит инде. Ай, Монда бит уенчык та бар кайда. Нисе килә менә шуны уйнап аласың. Инде шулай да туганнарга инде кайнатайлар ягына барганы Башкирияда бит мин Сәлимә бит Башкортстаннан. Анда о тауларда җырып, нитеп үзем белән гитараны машинага тыгып куйдым. Шунда, ну, ай бу эшендә бер-ике тапкыр алынгандыр. Үзем беләм кирәк икәнен. Менә кай вакыт менә шулай вакыт тими. Менә шул вакыт дигән нәрсә бар. Яхшы, повторение мать учения диләр. Әйе, шуңа. Әйдә, синнән тагын бер гитара белән җыр. Шашып суган замана сәгате, Ширма бу вакытлы гадәтме, Бакча түгел, акча җимешенә, Чәчәк ата, ләүкә сәнгате, Җырның җыртыгы юк дисәләр дә, Үз көенә моңлана күңел, Табигатның бөек сәхнәсендә Тавык белән тургай бер түгел. Оңда азан, сулда чиркәү шәңә, Урталыкта шаңлы шәркәләр, Бал-бал кунып, сайрар тирәкләрне, Сарып алды, сары шәүкәләр, Җырның җыртыгы юк дисәләр дә, Үз көенә моңлана күңел, Табигатның бөек сәхнәсендә, Тавык белән тургай бер түҗәрнең җыртыгы юк дисәләр дә, Үз көенә моңлана күңел, Табигатның бөек сәхнәсендә, Тавык белән тургай бер түгел, Тавык белән тургай бер түгел. Хөрмәтле театр сөюче дуслар, тапшырыбыз Аллага шөкер бик күңелле бара. Безнең өчен, сезнең өчен дә шулайдыр дип өметләнеп калабыз. Без монда көләбез, шаярабыз, җырлыйбыз, тырышабыз. Илдус абый, менә үзең калганда Илдус Габдрахманов нинди? Һәм кеше арасында нинди? Мин андый нәрсәләргә игътибар итмим. Мин тормышта ничек идә дә шулайдыр инде. Үзем әгәр дә үтә мин тормышта ой рәхәт идә бай җырып булмый бит. Үзеңә сораулар бирәсең. Син менә ничек итәрин, болай итәрин нәрсә. Һәр хәлдә бар теге 10 заповедей кебек. Әлбәттә, син кешегә начарлык эшләргә тиеш түгел. Кешене рәнҗетергә ярамый.
Bütün нәрседе шул инде начар сүз әйтү, мен яратмыйм андый нәрсә. Мен өчен начарлыкны яратмыйм. Төрле бар инде мен яратмаган әйберләрдә. Үзендә дә кайбер Яратмыйсың кайбер әйберләрне үз үзеңдә. Бик эшкә бәрелү минемчә алай кирәкми. Барбер ни. Анда барысында күрә бит инде. Без туыбыз белән гөнаһлы дигәндәй. Һәр хәлдә начарлыктан кырыйдарак булырга кирәк. Нәрсә синең кәефеңне күтәрергә мөмкин? Әйбәт әсәр, әйбәт спектакль, әйбәт кино, әйбәт музыка, әйбәт кешеләр, әйбәт тәмле ризыклар. Сезне Сәлим апа белән бәйләүче 3 сүз. Сәнгать, мөхәббәт, Бию. ул сәнгатькә керә. Бер-береңне аңлау. Русчалатып әйткәндә, мушы жына атна сатана диләр бит инде, Дәйе. Сәлим апа синдә кайсы ягыңны ачарга мөмкинчелек бирде? Ул менә кайсы ягыңны тулыландырып җибәрде? Күп яктандыр. Рәсем ул булмаса, мин бу көнгә кадәр җитә алырмын микән дип әле үземә дә сораулар бирәм кайвак. Шактый түзә миңа. Төрлечә була бит инде, төрле вакыт нидер. Без барыбыз да гөнаһлы дигәндәй сүз. Ягъни төрлечә ул вакытында мин аңладым, мин түзде миңа. Хәзер мин тырышам бер-беребездән теге ярак китмәскә, бер-беребез белән һәр вакыт аралашырга, төрле эштә дә дигәндәй, идә дә дигәндәй үзгел бергә. Берәребез бер кая китсә, сагына башлыйбыз. Гастрольләр манда нидәрме бергә булырга тырышабыз. Шуңа ул ништеп әйтим, ул әйтәм бит, ул булмаса мен булыр идем әле, юкмы? Бу дәрәҗәләргә үсеп җитәр идем. Ул шактый миңа булышты. Һәм булыша да. Менә син, Аллага шөкер, бәхетле артист дип саныйм мин сине, чөнки синең театрда да, кинода да рольләрең шактый күп, һәм алар бик уңышлы. Син күп режиссерлар белән эшләгән артист. Менә үзең өчен кайсы режиссерларны 5 тип режиссер алыйк, 5 режиссер. Бәлки кимрәк булыр, бәлки күбрәк булыр. Ләкин менә синең өчен әлеге 5 режиссер һәм 5 режиссерның сиңа әйткән теге кагыйдәләре исеңдә калганнар. Нәрсә син үз-үзеңә әлеге режиссерлардан киртләп куйдың? Сез бигрәк инде. Мен алай ук. Әйдә фикерләшеп алыйк, кызыклы. Тирәнлеккә кергән юк. Чөнки менә мин мәсәлән андый тәҗрибәгә бәлки җит алмам, синең белән аралашып, мин шуны ишетсәм, бу миңа файда була, Илдус абый. Алыйк менә Марсель абый Сәлимҗановны. Марсель абый бик шәхес, булды, аның белән дә әйткән сүзләре булды, әле дә истә. Аны берсендә, булган минем теге барыбыз да гөнаһлы бит, барыбыз да яратабыз яшь чакта. Күңеләшеп алырга. Күңеләшеп алырга, икенче көн турында уйламыйча. Берсендә шулай бер зур концертка иткәннәр, барырга тиеш идем, сыңа калдым. Шуңа Марсель Хакимович әйтте миңа, син үзең шулай бетерәсең, үзеңнең карьераңны бетерәсең дип. Яни истә калды, шул моннан теге шундый шәхесләр әйтәләр икән сиңа. Колак саласың. Колак саласың әлбәттә. Үз башың белән уйламыйча, чөнки бөтен нәрсә уйларга кирәк. Фәрит инде ул, без инде аның белән укыган еллардан, 80 еллардан бергә күп фикерләр, аның миңа әйткән күп сүзләре бар. Без инде бергә күпне күргән дип әйтергә була. Ул сәхнәгә мине күпме рольләр биреп, Алык Тукай, Ромеолар, биюче, төрле спектакльләр, менә шул Мулла ниләр, шул спектакльләре генә ни тора, менә куйган спектакльләре генә биргән рольләре генә. Әлбәттә, ул күп әйтә, фикерләре дә күп инде, аны һәр искә төшерә башласам беләсеңме. Аннан мен бер кызык гомердә онытмыйм, художество җитәкчесе Мәскәүдә әйткәне. Әле беренче курста мин теге шук малай бит инде. Гел теге сүз кыстырган, теге яратам. Бу Владимир Константинович Смирнов Мәскәүдә шул безнең. Худрук әйтә, Илдус.
у тебя юмор железобетонный дейді. Шыннан соң мен юмор етейтерге тұрышым. Бік сирек дейді. Бірәр сөз айтып қойырға ма көні? Юморым железобетонный. Железобетонный демек үпкелета тұрған юмор ба? Жоқ ма? Тупой. Кинорежиссерларны алайық. Жоқ, әлбәттә мен ғырурланам кинода шундый режиссерларда тішкәніме. Менә әлі Крыжовниковта тіштімәме «Слово пацана» деген сериал. Ол менә нейді фестивальда бірінші орынны алған Құтлайым. сериал. Мен шуның қәр шатландым. Крыжовников ол бик қазіргі кінде бик зор режиссер. Топ. Топ яш режиссер деп инде. Нан әлбәттә Урсулякта праведник деген кино тішкәне мен үшін бик зор дәрәҗә булды шулай. Ол бірінші фильмнар ул прорыв ниде Давыдов деген продюсер біз әлі элемтәдә аның белән аралашабыз. Шул кинода тішкән кайбер артистлар белән дә, Мәскәү артистлары белән дә аралашабыз біз. Шуңа күрә ул яктан мин бәхетле дип әйтергә була. Жауапларың үшін Илдус абый сиңа бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз һәм халык мәхәббәте. Һәм бездән икебездән җыр хәзер. Әйе. Җырлыйбыз бергәләп. Суында ялгыз акыш кайралган канатларны кайыра ул айрылу газаплары. Айрылмагыз булса да сәбәпләре. Канатларны кайыра ул айрылу сәгатьләре. Айрылмагыз булса да сәбәпләре. Канатларны кайыра ул айрылу сәгатьләре. Яткышны пар итмәсе аккыш ялгызы канаты какса да без дә бергә була алмабыз сулар үргә акса да ялгыз аккыш күргән саен өзелә бәгырьләрем нигә без бергә чакларның белмибез кадерләрен. Ялгыз аккыш күргән саен өзелә бәгырьләрем нигә без бергә чакларның белмибез кадерләрен. Айрылмагыз булса да сәбәпләре. Канатларны кайыра ул айрылу сәгатьләре. Айрылмагыз булса да сәбәпләре. Гомерләрне кыскарта ул айрылу сәгатьләре.